Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Капиталь ремонтының бірінші этабы тәмам. Икенче сәнәгать урамындағы магистраль юлын кулланышка тапшырдылар. Дарулар, көндәлек әйберләр, рәсемнәр. Шушы бүләкләребез, безнең гуманитар ярдәмебез садлыктарыбызга барып җитәчәк дип өметләнәбез. 60-нчы балалар бакчасы хәрбиләргә ярдәм итә. Республика этабына юллама. Елдан-ел укытучыларыбызның дәрәҗәсе арта. Ел укытучысы бәйгесе җиңүчеләре билгеле. Изге сәфәр бер төркем татарстанлы кеше хаҗ кылырга китте. Дәрәҗәле бүләк, яңалыклар хезмәте, татар рухы һәм каләм бөтен Россия конкурсында җиңүче. Беренче этап тәмам. Бүген икенче сәнәгать урамындагы магистраль юл капиталь ремонттан соң тантаналы төстә ачылды. Барлыгы 3000 километрга якын юл өслеге яңартылды. Бу вакыйга шәһәр халкы өчен көтеп алынган Сөкләндерү республика программасы буенча Татарстан рәисе ярдәме белән башкарылды. Икенче сәнәгать урамындагы магистраль юл яңартылган, тип-тигез, иң мөһиме барлык таләпләргә туры килә. Капиталь ремонт кысаларында 3 километрга якын участок тәртипкә китерелде. Юл билгеләре һәм махсус киртәләр урнаштырылды. Бу Түбән Кама халкы һәм шәһәр кунаклары өчен зур бүләк ди Радмир Биләев. Это лицо города. Бу юл шәһәрнең йөзе дип әйтсәк тә була, зур күләмдә эш башкарылды. Төзекләндерү Татарстан рәисе һәм безнең сәнәгать предприятиеләре ярдәме белән алып барылды ди Радмир Биләев. Юлның тантаналы ачылышы зур бәйрәмгә үрелә. Анда Татарстанның транспорт һәм юл хуҗалыгы министры Фәрит Хәнифов та катнаша. Аның әйтүенчә, юлчылар намус белән эшләгәннәр. Төзүчеләргә рәхмәт сүзләре яңгырый. Благодарность министра транспорта и дорожного хозяйства Республики Татарстан объявлена коллективу открытого акционерного общества Алексеевск Дорстрой. Эшләрне Алексеев Дорстрой оешмасы алып барган. Төзекләндерү республика программасы буенча башкарылган. Бу максатларга 397 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Бу ремонтның беренче этабы. Икенчесендә 2 километрдан артык юлны яңарту күздә тотыла. Эшләрне киләсе елда башларга планлаштыралар. Бәйрәмдә махсус хәрби операция ветераны Артур Барабанов та катнаша. Ил сакчысына кышкы тәгәрмәчләр бүләк иттеләр. Альбина Валиева, Вера Муратова, Илья Челноков, НТР яңалыклары. Медикаментлар, көндәлек кирәк яраклары, рәсемнәр бүген Химиклар проспектындагы 72Б адресы буенча урнашкан гуманитар ярдәм пунктына 60-нчы балалар бакчасыннан килделәр. Ата-аналар, хезмәткәрләр, берничә тартма әйбер җыйганнар, сабыйлар да күчтәнәчләр әзерләгәннәр, рәсемнәр ясаганнар. Әлеге мәктәпкәчә мәгариф учреждениесе патриотик юнәлеш буенча күп кырлы эшчәнлек алып бара. Балалар сафта йөрү һәм җыр смотрында җиңү яулыйлар, коры душ ясыйлар, маскировка челтәрләрен уру өчен башларга планлаштыралар. Гуманитар ярдәмне волонтерлар 1 декабрда җибәрәчәк. Әти-әниләр җылы носкилар, киемнәр, одеяллар алып килделәр. Шулай ук медикаментлар җыйдык. Балалар әлбәттә үзләренең матур рәсемнәрен ясадылар. Һәм әни-әниләр белән берлектә әниләр бәйрәме кысаларында без әниләр белән коры душта ясадык. Һәм шушы бүләкләребез, безнең гуманитар ярдәмебез садлыктарыбызга барып җитәчәк дип өметләнәбез. Ел укытучысы бәйгесенең җиңүчеләре билгеле. Муниципаль конкурсның йомгаклау этабына 56 педагог арасыннан 19-ы килеп җиткән. Мактаулы исемгә дәгъва итүчеләр арасында һөнәри юлларының башында торган һәм озак еллар эшләгән остазлар да бар. Җиңүчеләр 4 номинация буенча билгеләнә. Иң яхшы туган тел укытучысы исеменә 14-нче лицейдан Мифтахова Эльмира Флуровна ия була. Ел ачышы номинациясында 30-нчы мәктәпнең математика һәм физика укытучысы Мөхәммәтова Екатерина Сергеевна. Надежда мәктәбенең башлангыч сыйныф укытучысы Гарипова Эльмира Мансур кызы сәламәтлекләре шикле балалар белән эшләүче иң яхшы укытучы исемен яулый. Ел укытучысы дәрәҗәсенә 14-нче лицейның тарих укытучысы Хәкимова Регина Радик кызы ия була. Бүләкләү тантанасы педагогика көллиятендә оештырыла.
Бу инде безнең укытучылар арасындагы төп бәйгеләрнең берсе. Быел безнең 56 укытучы катнаша. Елдан-ел укытучыларыбызның дәрәҗәсе арта. 4 номинация буенча катнаштылар һәм инде безнең бу муниципаль этапның бүген төгәлләү этабы, алда инде безнең зона этабы һәм инде республика күләм Казанда үтәчәк финал ярышлары көтә. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз килегез. Безнең WhatsApp номеры 8917 90 73 077. Түбән Кама мөселманнары олы сәфәргә кузгалды. Гомрә, кеше хаҗ дигәнне аңлата. Ислам дине кануннары буенча мөмкинлеге булган һәр мөселман үз гомерендә бер тапкыр булса да изге җирләргә барып кайтырга тиеш. Хаҗ кылучылар нинди кәефләр белән юлга чыга? Бу хакта төркем җитәкчесе Булат хәзрәт Баһауддинов сөйләр. Гомумән безнең төркемебездә 49 кеше, инде аларның 15-кә якыны безнең Түбән Кама районыннан, әлхәмдүлилләh. Калганнары Казан шәһәреннән, Татарстаныбызның башка районнарыннан һәм хәтта башка төбәкләрдән дә безнең төркемебезгә язылган кешеләр бар. Аллаһка шөкер. Ике атнага барырга ниятлебез, Аллаһ берсә. Төп ниятебез инде гомрә кылып кайтырга. Гомрә дигән сүз ул зиярат, ягъни кунакка бару дип әйтергә була аны. Һәм менә безнең һәрберебезнең нияте Аллаһ Тәгаләнең йорты Кәгъбәтулла янына кунакка барып кайтырга. Анда барып гыйбадәт кылырга, дугалар кылып, үзебез өчен, исәннәр өчен, вафат булганнарны дугалар белән искә алып, Аллаһ Тәгаләгә якынайып, гөнаһлардан чистарынып кайтырга дип ниятлебез, Аллаһ берсә. Әлхәмдүлилләh, безнең бүгенге көндә бүтән шартлар бар. Безнең думырты хаҗ белән оештырыла, бөтенесе тәртибе белән, әлхәмдүлилләh. Кешенең бүгенге көндә теләге булуы гына кирәк. Әгәр дә теләге булса, нияте ныклы булса, ихлас күңелдән Аллаһ Тәгаләнең йортына барырга инде омтылса, Аллаһ Тәгалә бүтән юлларын ача, бүтән мөмкинчелекләрен бүгенге көндә ачкан, Аллаһка әлхәмдүлилләh. Шуңа күрә дә җәмәгать менә шушы мөмкинчелек булган вакытта кулланып калыйк. Һәрберебез бит менә шушы изге юлга чыгу ниятен булдырыйк үзебездә иң элек. Инде ниятебез булса, Аллаһ Тәгалә бүтән юлларын ачыр, Аллаһ берсә. Сапа. Там Галиапа. Түбән Камалы «Голос дети» конкурсының финалында 14 яшьлек җырчы Арина Кияшка тапшыруда җиңү өчен көрәшәчәк һәм Аида Гарифуллина командасын тәкъдим итәчәк. Финал һәм суперфиналны 28 ноябрьдә 1 каналда карый аласыз. Башлана 21 сәгать 45 минутта. Аринага җиңү телик. Сөйүнечле хәбәр, яңалыклар хезмәте Бөтен Россия конкурсында җиңүче. Безнең тапшыру татар дөньясы тормышы һәм эшчәнлеге турында иң яхшы материаллар циклы номинациясында 3нче урынга лаек булды. Әлеге җиңү безнең редакциянең зур казанышы һәм профессионаллыгын тану. Быел конкурска барлыгы 277 эш тәкъдим ителгән. Катнашучыларның географиясе төрле төбәкләрне кулачлый. Шул исәптән Удмуртия Республикасын, Яңа гасыр телеканалын һәм Татарстанның әйдәп баручы масса күләм мәгълүмат чараларын. Киләсе яңалык өстәл уенын уйнарга яратучылар өчен. Исегезгә төшерәм, База креатив индустрияләр үзәгендә Кама аръягы кубогына республика ачык чемпионаты узачак. Әлеге катнашучылардан 100гә якын гариза килгән. Җиңүчеләр кубок һәм 250 мең сум күләмендә акчалата бүләккә ия булачак. Гаризаны Татарстан Республикасының Нарт Федерациясының рәсми сайтында калдырырга мөмкин. Килегез вакытыгызны файдалы уздырыгыз. Чара 6 һәм 7 декабрьдә иртәнге сәгать 9-да башлана. Урман урамындагы 55 адресы буенча урнашкан База креатив индустрияләр үзәгендә. Бу ялларда әниләр көнен билгеләп үтәбез. НТР Медиа холдингы кадерле хатын-кызларны, әниләрне, әбиләрне бәйрәм белән котлый. Күчтәнәчләр алып, якын кешеләрегезнең яннарына барып, хәлләрен белешергә онытмагыз. Матур яллар сезгә.
Исегезгә төшерәм, безнең тапшыру кич 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте шелтәрендәге Татарлайф аккаунтында да урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле еллар сезгә.